Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расули сәйдина Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи баракатуһ. Һәммәләрегезгә дә Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре, бәрәкәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә хәерле көннәр насыйп итсен, хәерле тормышлар насыйп итсен. Малларыбызга, балаларыбызга, тормышыбызга бәрәкәт бирсен. Бу дөньядан үзенең ризалыгына, ризалыгына ирешеп китүебезне насыйп кылсын һәм ахирәттә дә үзенең ризалыгы белән, үзенең рәхмәтләре белән үзе вәгъдә иткән җәннәтләргә барыбызның да керүләребезне насыйп кылсын. Без бүген инде э, иман баганаларының чираттагысын Аллаһ Тәгаләнең э, китапларына иман китерүне карап китәрбез. Аллаһ Тәгаләнең китапларына ышану ул иман баганаларының берсе булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Эй ышанучылар, хак ышану белән ышаныгыз Аллаһга, Расуленә, Расуленә иңдерелгән Коръәнгә һәм әүвәл иңдерелгән китапларга. Аллаһка хак ышану аңа итагать итү, гыйбадәт кылу белән, Расулгә хак ышану аңа иярү белән, Коръәнгә хак ышану аның белән гамәл кылу белән һәм ахирәткә хак ышану ахирәткә хәзерләнү белән булыр. Берәү Аллаһга, аның фәрештәләренә, китапларына, расулләренә һәм ахирәт көненә ышануны инкарь итсә, ягъни ышанмаса, яки хак ышану белән ышанмаса, ул кеше бик ерак адашу белән адашты. Аллаһ Тәгалә адәм балаларына туры юлдан язмасын, адашмасыннар өчен, туры юлны тапсыннар һәм туры юлдан барсыннар өчен үз араларыннан пигамбәрләр билгели һәм шул пигамбәрләргә вахи итеп төрле язулар, китаплар җибәрә. Бу язуларда, китапларда Аллаһ Тәгалә үзенең төрле боеруларын, тыюларын, вәгъдәләрен, кисәтүләрен аңлата. Риваятлардан билгеле булганча, вахи буларак кәгазь Адәм, Шис, Идрис һәм Ибраһим галәйһиссәламнәргә иңә, иңә. Кәгазь буларак. Ә инде Муса галәйһиссәламгә Таурат, Давыт, э, э, Таурат, Давыт галәйһиссәламгә Забур, Гайса галәйһиссәламгә Инҗил һәм Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһиссәламгә Коръән буларак иңә. Тауратның, Забурның һәм Инҗилнең Аллаһ Тәгаләдән иңгән китаплар, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре икәнлекләренә һәм шулай ук төрле кәгазьләрнең Аллаһ Тәгаләдән иңгән кәгазьләр булуларына без инде Коръәни Кәримнән укып беләбез. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә: Инна һаза лафи сухуфил ула Сухуфи Ибраһим вә Муса. Тәхкыйк бу сүзләр әүвәлге пигамбәрләрнең сәхифәләрендә зикер ителгәннәрдер. Сәхифәләр, ягъни кәгазьләр. Ул сәхифәләр Ибраһим һәм Муса галәйһиссәлам сәхифәләредер. Тәүрат хакында Аллаһ Тәгалә әйтә: Инна анзална ат-Таурата фиха һуда ва нур. Тәхкыйк без иңдердек Тәүратны, аның эчендә һидаят дәлилләре, белем яктылыгы бар. Хәзерге вакыттагы Тәүрат ул русча инде Тора була, ул бозылган, үзгәртелгән китап, аның белән гамәл кылырга ярамый. Яһүдләр Тәүраттан илаһи китапларда иң мөһим булып зикер ителә торган җәннәт һәм җәһәннәм, яңадан кубарылу, мәхшәргә җыелу һәм хисап кылыну турындагы аятларны алалар. Шулай ук Тәүрат Муса галәйһиссәламгә иңеп тә, соңгы бабта Муса галәйһиссәламнең үлүе зикер ителү Тәүратның бозылуына дәлил булып тора. Менә ничек инде ул үзе исән вакытта иңгән китап, аның үлеме турында зикер ителә. Ул бит була алмый инде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә: فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, китапны үзгәртеп, үз куллары белән язучыларга ни үкенеч һәм хәсрәттер. Соңыннан аның бәрабәренә аз гына акчага сатып алсыннар өчен бу Аллаһ Тәгаләдән килгән китап дип әйтерләр. Ягъни ришвәт кылып, дөнья малы өчен үзләре язган нәрсәне Аллаһыдан килгән диярләр. Һәм Аллаһ Тәгаләнең китабын үзгәртерләр. Куллары язган нәрсә өчен, янә хәрам булган ришвәт белән кәсеп иткәннәре өчен аларга көенеч һәм хәсрәттер. Яһүд галимнәреннән кайберләре теләгән нәрсәләрен язып, Аллаһ Тәгаләдән килгән дип бирерләр иде. Бу аят кәримә шул хактадыр. Риваять ителә, яһүд галимнәре үзләренең китапларында зикер ителгән ахыр заман пәйгамбәре турында сүзләрне бозып, үзгәртеп, икенче төрле итеп яздылар. Ягъни, Тәүратта инде пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең киләчәге хәбәр ителгән була. Бөтенләй сыйфатлап күрсәтелгән була. Һәм инде алар көтәләр үзләре арасыннан килер дип тә. Әмма инде ул гарәпләрдән булгачтын, аннары инде алар аны кабул итмиләр, үзгәртәләр, бу ул түгел диләр. Соңыннан монда язылган сыйфатлар берсе дә Мөхәммәд галәйһиссәламгә туры килми, Тәүратта әйтелгән ахырзаман пәйгамбәре башка булырга тиеш диделәр. Яһүд халкы шул сүзгә ышанып, ахырзаман пәйгамбәре киләчәк дип көтәләр. Алар әле дә көтәләр. Ахырзаманда Дәҗҗал чыкканда, Дәҗҗалны ахырзаман пәйгамбәре дип уйларлар. Шул сәбәпле яһүд кавеменнән Дәҗҗалгә йөрүчеләр күп булыр. Һәм инде Аллаһ Субхану Тәгалә дәвам иттереп әйтә: وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما مغدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Аллаһ Тәгалә әйтте, Яһүдләр әйттеләр, ут безне тотмас, мәгәр берничә көн генә тотар, ягъни без тамукта 40 көн генә янарбыз. Чөнки Самири аздыруы белән бозауга 40 көн табынганнар иде. Шуның санынча без тамукта бары 40 көн генә булырбыз, соңыннан чыгарбыз диделәр. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, ул яһүдләргә әйт: Я Аллаһ Тәгалә каршында бер гаһедне тоттыгызмы? Ягъни сезгә тәмугта бер көн янарсыз дип Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылдымы? Әгәр шул юл белән вәгъдә иткән булса, әлбәттә, Аллаһ үзенең гаһденә каршылык итмәс. Яисә Аллаһ Тәгаләгә яла ягып, үзегез белмәгән нәрсәне әйтәсезме? Бу инде 80 нче аят турында э, аның иңүе хакында Ибн Габбастан риваять китерелә. Расулуллаһ галәйһиссәлам Мәдинәгә килгәндә, яһүдләр кешелекнең бар вакыты 7000 ел, Адәмнәр тәмугта һәр 1000 ел өчен бер көн газап кылырлар, 7000 ел өчен барысы җиде көн газапта булырлар, соңыннан газап тукталыр диярләр иде. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә бу аятны иңдерде. Шулай ук Тәүратның үзгәртелүенә дәлил булып Ибн Габбас радыяллаһу анһудан риваять ителгән хәдис тора. Хәйбәр яһүдләреннән бер ир белән хатын зина кылдылар. Ягъни Мәдинәдән ерак түгел генә ниләрнең инде крепостьлары була, Хәйбәр исемле яһүдләрнең тора торган урыннары була инде. Һәм шунда инде бер ир белән хатын зина кыла. Тәүрат хөкеме буенча яһүдләрдә дә шулай ук зинаның җәзасы рәҗим кылу, таш белән атып үтерү булса да, зина кылучы ир белән хатын араларында шәриф һәм хөрмәтле булганлыктан яһүдләрнең аларны рәҗим кыласылары килмәде. Рәҗим менә бу әйтеп кителгәнчә таш белән бәреп үтерү була, рәҗим дип атала ул. Һәм инде Тәүратта да зина кылган өчен шушы хөкем, Коръәндә дә шушы хөкем. Һәм инде алар үзләре арасындагы теге инде хөрмәтле, бай, ни дәрәҗәле кешеләр буларак, боларны үтерәселәре килмәде. Шуңа күрә инде башка, бәлки башка хөкем булыр дип, вакыйганы Пәйгамбәрбез галәйһиссәламгә максат итеп хөкем итүне аңа тапшырдылар. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам аларны рәҗим кылырга хөкем иткәннән соң, яһүд олугларыннан ике кеше аларны рәҗим кылу тиеш түгел диделәр. Каршы килделәр. Үзләре килделәр пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә хөкем өчен. Ул да шул ук хөкемне биргәч каршы килделәр. Һәм инде Расулла галәйһиссәлам аларга әйтте, сезнең белән минем арабызда Тәүрат хөкем итсен. Тәүрат хөкеме ничек булса, шулай җәза кылыныр дип. Һәммәсе бу сүзгә риза булдылар. Тәүратны китерделәр. Яһүднең бер галиме Тәүратны ачып, рәҗим аятын кулы белән яшереп, аннан соң килә торган икенче аятны укый башлады. Габдулла бин Сәлим радыяллаһу анһу моны күреп әйтте: "Әй Расулла, бу кеше рәҗим аятын укымыйча калдырып үтте", диде. Һәм Тәүратны үз кулына алып, рәҗем хөкеме язылган аятны укыды. Шул аятның хөкеме буенча әлеге зина кылучы ир белән хатынны рәҗем иттеләр, ягъни таш белән бәреп үтерделәр. Яһүдләр бу эшкә бик ачуландылар. Шул хосустан Аллаһ Тәгалә бу аят кәримәне иңдерде. Менә бу күренеп тора, яһүдләрнең инде хәтта күз алларында ук бер аятны яшереп, икенчесен ачулары, үзләренә ничек файдалы шулай укулары, инде Тәүратны бозуларына бер дәлил булып тора. Без шулай ук Инҗилнең дә, Евангелие русча инде, Аллаһ Тәгаләдән иңгән китап икәнлегенә һәм аның хаклыгына ышанабыз. Инҗил Гайсә галәйһиссәламгә иңә һәм бу турыда Аллаһ Тәгалә әйтә. وقفينا على آثاره بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, Мәрьям улы Гыйсаны әүвәлге пәйгамбәрләр әсәрләренә иярттек. Үзеннән элек иңдерелгән Тәүратны тасдыйк кылганы хәлдә, ягъни дөрес дип раслаганы хәлдә һәм аңа Инҗилне бирдек. Ул Инҗилдә һидаят дәлилләре вә белем яктылыгы бар. Һәм ул Инҗил элек иңдерелгән Тәүрат хөкемнәренә муафик, шулай ук ул һидаят вә тәкъва кешеләргә вәгазь. Инҗил Аллаһ Тәгаләнең китабы буларак хакыйкатьләрне бәян кылыр өчен, халыкларны халык кылучының берлеген дәгъва кылыр өчен, кайбер Тәүрат хөкемнәрен гамәлдән чыгарыр өчен һәм соңгы пигамбәрнең киләчәге белән шатландырыр өчен иңдерелә. Инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәни Кәримдә Вә из калә Гыйса ибн Мәрьям я бани Исраил инни расулуллаһи иләйкум мусаддикан лима бәйнә ядәйя минәт Тәүрати ва мубашширан бирасули яти мин бәгъди исмуху Әхмәд فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, дахи Мәрьям угылы Гыйса пигамбәр әйтте, эй Якуб балалары, тәхкыйк мин Аллаһыдан сезгә җибәрелгән пигамбәрмен. Миннән элек иңдерелгән Тәүратны тасдыйк иткәнем хәлдә һәм миннән соң килә торган пигамбәр белән сөенеч биргәнем хәлдә, аның исеме Әхмәд, ягъни Мөхәммәд. Гыйса пигамбәр аларга аятлар һәм могҗизалар белән килде исә, бу ачык сихер, диделәр. Ягъни инде Гыйса галәйһиссәлам да әйтә, аның исеме Әхмәд дип, Әхмәд инде ул синонимы булып тора, Мөхәммәд дигән сүзнең Мөхәммәд дип тә әйтергә мөмкин, Әхмәд дип тә әйтергә мөмкин. Монда берни дә ни дә юк, мәгънәви яктан да инде ул шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлламның исеме. Ул да әйтелгән була Инҗилдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәллам килү турында. Һәм инде хәзер бүгенге көндә Инҗил дүрт нөсхә, аны дүрт кеше язган, кайберләре Иса галәйһиссәламне бөтенләй күрмәгән. Алар Матфей, Марк, Лука, Юхан. Шушы дүрт Инҗил күп урында бер-беренә каршы киләләр. Шушы дүрт Инҗилдән башка насараларның йөзләгән Инҗилләре булган. Һәм инде ләкин Гайсә галәйһиссәлам күккә күтәрелгәннән соң берничә гасырдан артык үткәч, капма-каршылыклардан чыгар өчен шуларның дүртсен генә калдырырга булдылар. Шул килешү монах һәм чиркәү әһелләре җыенында Нәкыя шәһәрендә милади буенча 325 нче елда булды. Ягъни инде менә шушы 325 нче елга кадәр гамәлдә йөздән артык нөсхәсе була. Нинең, Инҗилнең, Евангелиянең. Һәм шуны инде бу инде хөкем буенча да, башка нәрсәләр буенча да инде зур буталчыклар китергәчтен дин әһелләре җыелалар, инде калдыралар, дүртне генә калдырырга булалар. Һәм бүген көндә менә шушы дүртәү. Дүрт инде. Бер Аллаһ Тәгаләнең китабы ул дүрт төрле була алмый. Һәм инде без ышанабыз Инҗилнең Аллаһ Тәгаләдән китап, иңгән китап икәнлегенә, аның теге урысча әйткәндә первоизданным дип әйтимме, беренче чел китабына ышанабыз. Чынлап та асылда Инҗил ул Аллаһ Тәгаләдән иңгән китап. Һәм инде әмма ул үзгәртелә. Һәм инде Инҗил китабы да үзгәртелгәч, Аллаһ Тәгаләдән кешеләргә вәгъдә ителгән ахырзаман пәйгамбәре килә. Ул пәйгамбәрләрнең иң соңгысы һәм Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләр арасында иң хөрмәтлесе, исеме дә Инҗилдә әйтелгәнчә Әхмәд, ягъни Мөхәммәд. Аллаһ Тәгалә үзенең иң сөекле пәйгамбәре аша кешеләргә бүләк итеп үзенең рәхмәтен Коръәни Кәримне иңдерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә әнзәлнә иләйкәл китаба бил хакки мусаддикан лима бәйнә ядәйһи минәл китаби вә муһәйминән галәйһ. Фахкум бәйнәһум бима әнзәлаллаһ." Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, без сиңа хаклык белән Коръәнне иңдердек, әүвәлге китапларның хөкемнәрен тасдыйклаганы хәлдә һәм әүвәлге китапларның Аллаһ китаплары икәнлеге белән шәһадәт биргәне хәлдә. Шулай булгач, кешеләр арасында Коръән белән хөкем ит. Коръән үзенә кадәр килгән бөтен китапларның хөкемнәрен бетерә. Ул соңгы китап, аннан соң китап килмәячәк һәм андагы хөкемнәр үзгәртелмичә кыямәт көненә кадәр калачаклар. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Дөреслектә без Коръәнне үзебез иңдердек һәм үзгәрүдән аны үзебез сакларбыз. Коръән Кәрим иң бөек могҗизалардан, чөнки ул дәверләр буенча калып килүче гаклый билге. Тарихта бик күп могҗизалар үттеләр, әмма вакытлар үтү белән алардан хәбәрдән башка эзләре дә, әсәрләре дә калмады. Коръәннең могҗизалагыны, могҗизалыгының бер билгесе булып, аның адәм баласының көче җитмеш, җитмәс дәрәҗәдәге пакьлыгы һәм әдәбилеге тора. Ул гасырда гарәпләр әдәбилектә һәм телдә башка халыклар җитә алмас дәрәҗәдә куәтле иделәр. Ягъни алардан хәтта шул кадәр ни була, әдәбилек аларда көчле була, шагыйрьләр күп була, хәтта кайберәүләр шигырь белән генә сөйләшә торган булалар бер-берсе белән. Шул кадәр дәрәҗәдә. Шулай булуга карамастан, алар да менә шул әдәбилектә Коръән белән чагыштыргысыз дәрәҗәдә артта калалар. Аллаһ Тәгалә аларга Коръәндәге кебек бер сүрә яисә ун аят, яисә бер аят китерегез диде, ләкин китерә алмадылар. Һәм шушындый телдә оста булган гарәпләр бер ниди алмаш китерә алмадылар Коръәнгә, хәтта бер аят та китерә алмадылар. Инде шушы кадәр шигырьләр белән генә сөйләшеп тә. Һәм инде Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Гакыллы кешеләргә әйт, әгәр кешеләр һәм җеннәр барчасы бер урынга җыелып, Коръән кебек бер китап иҗат итәргә теләсәләр, бер-берсенә ярдәмләшеп, Коръәнгә охшатып бер китап иҗат итәргә тырышсалар да, һич тә иҗат итә алмаслар. Һәм инде бу нидә аятта Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, кешеләр генә түгел, хәтта кешеләр, җеннәр бергә җыелып ди, китап иҗат итәргә тырышсалар да, иҗат итә алмаслар ди. Чөнки Коръән Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Башка пигамбәрләр төрле могҗизалар белән килү сәбәпле кешеләр Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәсәләмнән дә могҗиза таләп итәләр. Мәсәлән, Муса галәйһиссәламны ташласа, хакыйкый еланга әйләнә торган таяк була. Без аны алдан карап китәрбез. Бер вакыт Муса галәйһиссәламның еланы сихерчеләрнең халыкка елан итеп күрсәткән нәрсәләрен ашап бетерә һәм бу хәл шул сихерчеләрнең иман китерүләренә сәбәп була. Гайсә галәйһиссәлам исә төрле авыруларны, хәтта үлеләрне дә терелтә ала торган була. Бу аларның могҗизалары. Башка пәйгамбәрләрдә дә могҗизалар күп була. Кешеләр Мөхәммәд галәйһиссәламнән чишмәләр чыгаруын, бакчалар ясавын, алты сарайлар, алтын сарайлар төзәтүен э, таләп итәләр. Кеше үзенең түбәнчелеге белән могҗиза итеп гади нәрсәләр таләп итәләр. Әмма патшалар, фиргауннар шушы таләп ителә торган нәрсәләргә ия булалар. Әмма бу нәрсәләр аларның пәйгамбәрлеген яисә Аллаһ Тәгаләгә якынлыгын күрсәтми. Ягъни сарайлар карасаң, нинди зур-зур сарайлар булган, төзегәннәр. Нинди бүгенге көндә гаҗәпләнәләр, нинди техника белән, ни белән төзегән дип. Төзегәннәр, бу менә шушындый могҗиза таләп ителгәннәр, алар булганнар. Әмма ул пәйгамбәрлекне күрсәтми. Сарайлар монда, төрле биналар монда, нинди генә нәрсәләр булсалар да. Әмма Пигамбәрләргә Аллаһ Тәгалә аларның пигамбәрлекләрен дәлил итеп могҗизалар җибәрә һәм бу башка пигамбәрләрнең могҗизалары кыска вакытка булса, менә шул әйтеп кителгән Гайсә галәйһиссәлам авыруны терелтә, терелтә бетте, ул бетте, ул бүтән могҗиза була алмый бит инде. Шул авыруга карата гына могҗиза була. Үлгән кешене терелтә, шулай була. Таякта ташлый, еланга әйләнә, ул могҗиза. Әмма бит ни белән Муса галәйһиссәламның үлеме белән аның таягы калмый бит инде, бөтен кеше тотып йөрми аны. Һәм инде Мөхәммәд галәйһиссәламның могҗизасы, ул инде ахыр заман пәйгамбәре буларак, аның кыямәт көненә кадәр барырга тиеш була. Ахыр заман пәйгамбәре буларак, аның могҗизасы кыямәт көненә кадәр барырга тиеш була. Һәм шул могҗиза булып Коръән иңә. Коръән бүгенге көнгә кадәр бер хәрефе дә үзгәрмәгән, иңгән хәлдә, вәгъдә ителгән хәлдә саклана. Коръәннең могҗизалыгы могҗизалыгын күрсәтүче кайбер билгеләр бар. Коръән кайсы заманда, кайсы урында булуына карамастан, бөтен кеше өчен дә аңлашыла. Мәсәлән, Коръәнне үзгәртеп булмый. Гарәпләр бер төрле укый дип, безгә төрки халкына бу бармый, без икенче төрле халык дип, японнарга, өченче төрле кытайларга алай үзгәртеп булмый. Әмма ул Коръән бөтен халыкка да аңлашыла. Һәм инде Коръән кеше һәр көнне куллана торган сүзләрдән тора. Ягъни Коръән тормыш рәвешен аңлата. Безнең тормышыбыз Коръәнгә нигезләнеп кенә алып барыла. Һәм аңласак әгәр дә. Мәсәлән, халык, менә татар халкы, без әйтәбез, урыслар басып алган, тегеләй булган, былай булган дибез инде, коллыкта калган, ничек кенә коллыкта калса да, инде Коръәннән аерылганчы безнең халык халык буларак калган. Нинди генә көчле империяләр булуга карамастан, Коръәнне беренче басма типографик рәвештә бастыручы халык без, татарлар. Һәм инде, димәк, э, инде һәм шушы Коръәннән аерылып, менә 30 елларда дип әйтик инде бөтенләй аерылганлыгы, теге беткәннән соң инде 20 еллардан башлап, әле 100 ел да юк әле. Һәм без халык буларак бетү алдында. Телебез дә бетеп бара, безнең әхлагыбыз да бетеп бара, бөтен нәрсә Коръәннән аерылдык. Аңынчы инде никадәр генә ни булсак та, теге мескен дәрәҗәдә дип әйтим инде, без кеше буларак сакланып калган идек. Халык буларак без әле яшидер идек. Һәм инде шулай ук Коръәндә билгесез нәрсәләрдән хәбәр биреп, шуларның тормышка ашуы. Мәсәлән, инде берсе менә тозлы су белән төче су, ул билгесез була бит ул вакытта. Коръәндә язылган, алар бер-берсенә кушылмыйлар дип. Һәм инде Жак Ив Кусто дигән галим барыгыз да беләсез, шул ачышны ясый, Нобель премиясенә тәкъдим итә диләр инде. Әмма аңарга әйтәләр инде, бу безнең Коръәндә язылган. Шуны укый да, ул әйтә, моны ди, мин бөтен гомеремне шуңа багышладым. Болай тикшереп кенә белә торган әйбер түгел, бу Аллаһ китабы, мине мөселман дип санагыз дигән сүзләрен әйтә. Шушы ачыктан соң. Һәм инде Коръәндә әйтелгән кеше космоска чыга алыр, күп акчалар һәм акыл нигъмәтләрен кулланып дип инде. Коръәндә әйтелгән. Һәм инде ул вакытта беркем дә уйламый, хәтта аңарга игътибар да бирми торганнардыр инде. Ә бүгенге көндә бит космоска очтылар, чыктылар, айга төштеләр, карадылар. Һәм инде нинди генә китап укысак та, без аны бер укыйбыз, ике укыйбыз, э, э, әйбәт, өч укыйбыз. Ну, дүртенчесендә бит инде укыйсы килми, инде туйдыра, ялыктыра. Һәм инде әмма Коръән аны тыңлау ялыктырмый. Уку да ялыктырмый, э, тыңлау да ялыктырмый. Аны бер дә укырга була, йөз дә укырга була, мең дә укырга була. Хет миллион укысаң да Коръән ялыктырмый, киресенчә кешегә ләззәт кенә бирә. Әгәр дә инде ышанып укыган кешегә, әгәр дә тыңлый, әлбәттә, инде мөселман булмаган кешегә, аны тыңлау да э, ни түгелдер инде ул, кабул ителми торган. Әмма мөселман кеше инде аны бер вакытта да ялыкмый укырга. Ул аны шундый нитеп, ул аңарга дәва таба, ул аңардан, ул аңардан күңеленә шифа таба. Һәм инде ул инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә шушы Коръән белән ирешә. Һәм э, гарәпләрдә һәм башка халыкларда булмаган гыйлемнәрнең Коръәндә булуы. Һәм инде Коръәндә күрсәтелгән күп гыйлемнәр әйтелгән, күп ниләр әйтелгән, инде ул вакытта булмаган ниләрнең һәм бүгенге көндә дә карасак, нинди генә ачыш ясасалар да, әле менә берсен генә әйтеп киттем, алар инде Коръәндә бар, һәм инде нинди генә ачыш булса да, кайталар Коръәнгә. Һәм хәлифәтләр чорында нигез салына бүгенге бөтен фәннәргә дә. Алгебра ул вакытта һәм инде алхимиклар ди, алхимик түгел ул, ул химия ул, просто гарәпләрдә әл суффиксы гына кушыла, алхимия дип йөртелгән ул, бүгенге көндә дә аларда алхимия ул ни булып, шушы химия, медицина, Ибн Синаларны беләсез, Абу Гали Синаны беләсез барыгыз. Бөтен фәннәргә дә шул вакытта нигез салына хәлифәтләр, ислам дәүләте бөтен дөнья белән идарә иткән вакытта салына. Хәтта самолетларга кадәр ясап карыйлар ул вакытта. Очырып карыйлар, оча алмасалар да була. Бөтен нәрсә әйткәнемчә шул вакытларда була. Һәм менә бу Коръәндә күрсәтелгән бөтенесе бу Коръәннең могҗизасы булып тора. Һәм э, үткән хәлләр, үткән кавемнәр турында белдерүе. Коръәндә иңдерелгән кеше Коръән иңдерелгән кеше пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм өмми булган, ягъни укый яза белмәгән. Чөнки ул нәрсәләр вахи иңү белән бәйле булмавына булмавы аркасында, хәтта могҗиза тизрәк кабул ителсен өчен. Аны инде элеккеге менә монахлардан алып язган кемнәрдер дип әйтергә дә бәла ягырлык түгел, чөнки пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм алардан алу өчен укый белмәгән. Ул алар белән аралашмаган. Әмма шул вакытта хәлләрне шулай итеп тасвирлап әйтелә. Бүгенге көндә инде галимнәр дә, ниләр дә карыйлар. Гад кавемнәрен ана ничек итеп юк ителгәннәр. Тарихта эзлиләр, ничек Коръәндә язылган, шулай килеп чыккан. Фиргаунның суга батуы, анда нидән э, суны кичкән вакытта һәм инде карыйлар, анда су төбендә бөтенләй нидән э, ничә метр астан да арбалары ниләр ята, бөтен ниләре, кылычлар, ниләре, бөтен гаскәр шунда үлгән, юк ителгән шул ниләрнең. Ул бит аларның бөтенесен дә бит инде үзе нитмәгән, ул шушы э, пәйгамбәрлеге нәтиҗәсендә шул Коръәннән укып, Коръән ниләр белән алынган һәм инде ничек иттереп тәсвирләп бирелә, бик әйбәт чыкты. Йосыф Зөләйха кыйссасы, ничек Йосыф галәйһиссәламнең ничек э, Мисыр белән идарә итүе, коллыктан күтәрелеп, шундый Мисыр белән идарә итәр дәрәҗәгә Аллаһ Тәгалә аны күтәрә һәм шушы дәрәҗәдә инде ул э, идарә итә. Шуңа күрә инде ул менә шушы Коръән үзе бер могҗиза кыямәт көненә бара торган. Һәм инде Коръән иңү белән башка гамәл э, китаплар гамәлдән чыгарыла, хөкемнәр алына һәм бу э, боеру бүгенге көндә дә бик мөһим. Чөнки бар шундый кешеләр Коръәнне укый белми, хөкемнәрен белми, ә үзе Инҗил, Тәүрат китапларын тикшерә. Әле бу мөселман дип санаган кешеләр инде э, шушы китапларның кимчелеген фаш итәргә тырыша, яисә Коръән аятларын аңа кадәр китаплар белән расламакчы була. Һәм инде безгә башка китапларны өйрәнү, куллану, хәтта уку да тыела. Һәм бар инде шундый кешеләр, әйткәнемчә инде, менә үзләрен мөселман саныйлар, бер караганда инде әле хәреф өйрәнмәгән, ул инде шул кадәр нык мөселман иттереп күрсәтәсе килә үзен. Менә Коръән э, нидә анда э, Инҗилдә, Евангелиядә былай язылган, Коръәндә аның киресе язылган. Менә аларның инде христианнарның үзләренең дә шулай, аларның китабын тикшереп йөрүчеләр дә бар. Коръән бу инде укый белмәүчеләргә генә калмый, мин хәтта укый белмәүчеләр дә дип әйтәм. Укый белүчеләр дә бар. Безгә инде бу эшләр килешеп бетми. Без Коръәнне өйрәник, Коръән белән гамәл кылыйк, башкаларны тикшермик. Һәм инде бар тикшерә торган, бөтенебезне тикшерә торган кыямәт көне бар. Христиан, әгәр дә инде ул үзенең китабына ышанмый икән, ул христиан булмый инде ул. Ул шул үзенең китабына ышанганга күрә христиан. Әгәр дә инде чынлап та карасаң, китап әһелләре дип килә. Бездә дә аерым статус бирелә. Яһүдләргә дә, христианнарга да китап әһелләре. Һәм инде алар пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында ук аларның тәреләре булган, аларның инде булган иконалары, потлары булган. Шулай булуга карамастан, алар китап әһелләре булып киләләр. Һәм шулай ук яһүдләр дә шулай ук китап әһелләре булып киләләр. Шуңа күрә без аларны тикшермик, Без аларның инде китапларының бозылган икәнлекләрен беләбез, шуңа күрә аларны алмыйбыз, аларга иярмибез һәм инде аларны укымыйбыз. Без фәкать үзебезнең Коръәнне өйрәнәбез, үзебезнең Коръәнне укыйбыз һәм шуның белән гамәл кылабыз, безгә шул җитә. Һәм инде фетнәләр булып тора, күреп торабыз, фетнәләргә иярмик, фетнәләргә кермик. Габдулла ибн Сабит радияллаһу анһудан риваять кылына, Гомәр радияллаһу анһу, Гомәр радияллаһу анһуны беләсез инде, ул икенче хәлифә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән соң, Әбу Бәкр радияллаһу анһудан соң килгән. Һәм инде шул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килә һәм әйтә: "Әй Расулуллаһ, Саллаллаһу алейһи вәсәлләм, мин Бәну Курайз кабиләсеннән булган бер кардәшем яныннан үттем һәм ул миңа Тәүраттан өзекләр язды. Мөмкинме аларны сиңа күрсәтергә? Габдулла радияллаһу анһу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең төсе үзгәрде ди. Габдулла ибн Сабит радияллаһу анһу Аллаһу Э, Гомәр радияллаһу анһуга, "Әй Гомәр, күрмисеңме, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең йөзе ничек үзгәрде?" дип әйтте. Гомәр радияллаһу анһу үзенең хатасын аңлап шунда ук әйтте. Без Аллаһ Тәгаләнең Раббыбыз булуы белән, динебезнең ислам дине булуы белән һәм Мөхәммәд галәйһиссәламнең пәйгамбәребез булуы белән ризабыз, диде. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең йөрәге тынычланды һәм ул үзенең кулында Мөхәммәднең саллаллаһу алейһи вәсәлләм Тормышы булган зат белән ант итәм, әгәр дә бүген сезнең арагызда Муса галәйһиссәлам килеп, һәм сез аңарга иярсәгез, сез адашыр идегез. Сез бөтен өммәтләр арасында минем өлешкә тигәне, ә мин исә бөтен пигамбәрләр арасында сезнең өлешкә тигән. Итеп тормышыбызга кертсәк, Аллаһ ризалыгына ирешербез, җәннәтле булырбыз. Балаларыбызны ислам динендә тәрбияләсәк, киләчәгебез өметле, хәерле булыр. Үзебезгә дога кылучылар булыр. Балаларыбызны ислам динендә тәрбияләмәсәк, алар башка диндә, шайтан тәрбиясендә үсәрләр. Моннан берничә, менә мин инде нидә әйтәдерем инде, еш кына китерәм, бер бик тәэсирле калган 2007 елда бугай инде. Казанга баргачтын биреп кайтардылар. Ни дип инде? Иң яхшы сочинениеләр дигән китап мәктәп балаларының һәм шушы Тукай районының нан бер бала сочинение яз, нидә яза башлый, сочинениесен яза башлый дигән сүзләр белән. Иң элек сүз булган ди бөек Тәүрат дип. Коръән сүзе белән түгел, ә бөек Тәүрат дип башлый. Менә без ислам диненә өйрәтмибез балаларыбызны, ә алар Тәүратны өйрәнәләр. Һәм инде алар Инҗилне өйрәнәләр. Алар бит инде китап әһелләре булыр, но мөселман булмаслар. Һәм инде мөселман булмыйлар икән инде. Менә хәзер бүген көндә э, күпме проблема киләләр ияртеп балаларын. Иң элек инде никах менә малаем марҗа ала, ул инде шулай кызым урыска кияүгә чыгып та килергә мөмкин инде. Кияү яисә килен никах укытмыйбыз дип әйтә, ничек микән дип. Беренче проблема уже өйләнешергә уйлау белән килеп туа. Балаларыбызны исламча тәрбияләмәгән өчен. Ярый хәзер теге әле кызы, э, килене яисә кияве ислам дине кабул итәм дип әйткән очракта да икенче проблема туа, уже 9 айдан балалар туа. Бала тугачтын кем дип исем кушарга? Алар обязательно үзләренекен, үзләренең Ванькаларын кушарга тырышалар. Яисә берсенә дә ни булмасын өчен Альберт, Роберт дип кушарга интәләр. Һәм инде менә икенче проблема. Яңадан инде азрак бала үсә башлагачтын, аны инде берсе мәчеткә алып килергә э, тели, икенчесе уже чиркәүгә алып барып чукындырган була. Һәм инде менә бу бала тәрбияләсенә килгәндә, нитмик, алданмыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Спортта шөгыльләнәләр, спорт белән дип, төрле түгәрәкләргә йөриләр дип. Йөрерләр, түгәрәккә дә йөрерләр, спорт белән дә шөгыльләнерләр. Әгәр дә иманнары булмаса, алар бәхетле булмаслар. Һәм инде яңадан инде аларның өйләнешү вакытлары җитә, балалар үсеп җиткәчтен, гадәттә инде ул э, нидән э, яшь олыгайган була, аларны өйләнештерер вакытта берсе мәчеткә карый, берсе чиркәүгә карый, аерылышалар. Бик аз гаилә кала, картайган көннәренә кадәр бергә торган. Әле Россия буенча алып караганда, бөтенесен бергә кушканда 84% гаилә таркала дип әйтелә. Ә инде теге катнаш гаиләгә килгәндә, ул почти 100% дип әйтергә була торкалар. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгаләнең иң зур нигъмәте безнең халыкка биргән ул Коръәни Кәрим могҗизасы, могҗиза безгә бирелгән. Һәм шул могҗизаны без тиешенчә карап, тәрбияләп тотсак, яхшы булыр иде. Үзебезгә инде киләчәгебезгә өметле булыр иде. Һәм инде тагы бер әйтәм, балаларыбызны берүк инде тәрбиялик, бәләкәйдән үк. Намазга бастырыйк. Нитмик, курыкмыйк аларны дини булырлар дип. Әгәр дә без бирмәсәк, теге дини булырлар да бүген бит инде бара менә радикал ислам дип әйтәләр инде. Нигә э, Египетка китәләр, э, Сириягә китәләр, Афганистанга китәләр, хәзер ИГИЛга китәләр. Әгәр дә без аларны мәчет тирәсендә ислам динен дөрес иттереп аңлатмасак, алар анда китәчәкләр. Алар исламны шулай кабул итәчәкләр һәм китәчәкләр. Әгәр дә ислам динен дөрес кабул итәләр икән, алардан э, бөтенесеннән дә мулла чыга дип әйтергә кирәк түгел, әмма алардан кеше чыгачак. Ул гади эшче буламы, безне ихтирам итәчәк, ул профессор буламы, ул президент буламы, һәм инде менә күрәбез, э, үзебезнең Рөстәм Нургалиевич мин, э, инде безнең намаз укый бит, Укый гаетләрдә калган инде, без белмибез, аның тормышын бөтен тикшерә алмыйбыз. Һәм инде карыйбыз галимнәрне, менә бу э, Эйнштейн 20 гасырның иң зур галиме. Аның Аллаһ Тәгалә турында әйткән сүзләрен карасаң, ул аны чын мөселман дип әйтәсең. Мин аны әйтмим инде мөселман дип инде. Ну, әмма Аллаһ Тәгалә турында әйткән сүзләре аның шундый икәнлеген, дини икәнлеген, динсез түгел икәнлеген күрсәтә. Ә инде Ньютон шулай ук ни булган, бөтен фәннәргә нигез салучы. Инде Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын, саулык, сәламәтлек бирсен, иман байлыгы бирсен. Бөтенебезнең шушылай бергә-бергә булуыбызны насыйп кылсын. Нинди генә форсат булса да, нинди генә мизгел булса да, нинди генә эш килеп чыкса да, шушы дини укуны ташламаска тырышыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Шул гына безне киләчәккә алып бара. Без белмибез, алда нинди сынаулар безне көткәнен. Менә әле э, без туганда да, э, мин инде туганда сугыштан соң э, гылар балалар бит инде без. Нидән? Нинди бәхетле булып тудык. Яңадан сугыш булмас, немецны җиңәрбез. Нитәрбез дип инде шундый коммунизм төзибез дип яшәдек. Бүген менә хәзер пенсиягә чыгар вакыт җитте инде. Без төзи торган коммунизм да юк. Хәзер күргәнебезчә, бөтен дөнья кайный, бөтен ни кайный. Шуңа күрә бөтенесе тыныч булсын өчен динне дөрес өйрәник. Үзебез шушында төрле ниләргә, фетнәләргә кушылмыйк, шушында бергә булыйк. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен.